Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Бәйрәмнәр хәвеф-хәтәрсез узмай, ашыгыш хезмәтләр ялларга нинди нәтиҗә ясый? Гөлназ Сәйфетдинова репортажында. 100 еллыкка глобаль төзекләндерү. Кайбер элементлар ватылган иде, кайберләрен саклап калдырырга кирәк. Дәрвишләр бистәсендәге Сәйдгалиев мәдәният сараенда төзекләндерү эшләре ничек бара? Айзат Шаймардан. Ризыкмы, моллюскмы? Улитки – одно из самых популярных блюд нашего ресторана. Татарстанда экем-текемнәрне үрчетеп буламы? Рания Абдрахманова. Алар шын салкыннарны көтеп тормаганнар. Передавать итеп булмый, аны үзенең испытать итәргә кирәк. Кирмешәндә салкын суны үз итүчеләр ничек итеп кышны чакыра? Филүзә Әхмәдуллина күреп кайтты. Социаль шелтәрләрдәге иң актив аккаунтларның берсе Рөстәм Миңнехановта. Лайк һәм комментарийлар соныннан чыгып, социаль сәяси тикшерүне үзәге экспертлары шундый нәтиҗә ясый. Алар Татарстан президентының аккаунтына 13600 балл куйганнар. Аңа икенче урын. Җиңүче дип 35900 балл белән Чечнядан Рамзан Кадыров табылган. Беренче эшлектә Хабаровск крае губернаторы Сергей Фургал да бар. Бүген 10 көнлек ялдан соң беренче эш көне. Гадәттән тыш хезмәтләр бәйрәм каникулына нәтиҗә чыгара. Берәүләр күңел ачканда кемнеңдер өендә петарда шартлый, икенчеләр юл һәлакәтенә эләгә, акчасын югалта, юлда гына 11 кеше үлгән. Сәгать телләре 12-не сугуга Казанның Адаратский урамындагы күп катлы йортта янгын чыга. Моңа урамдаттырган салют сәбәпче ул тәрәзәне ватып кергән. 6-нчы кат төтен белән тула. Фатирда диван, тумба яна башлый. Махсус җирдә салютны җибәрмәү сәбәпле әлеге салют бер кешенең квартирасына очып кирде. Һәм шул нәтиҗәдә әлеге квартирада янгын чыкты. Бүгенге көндә әлеге кагыйдә булучыларны полиция хезмәткәрләре эзли. 8 көндә республикада 87 янгын чыккан, димәк көн саен уртача 10 очрак теркәлә. Күпчелеге торак йортларда. Аларда 8 кешенең гомере өзелә, 8 зыян күрә, 4-сен коткаралар. Коткаручылар бу каникулны тынгысыз дип атай. Шушы 8 көндә ашыгыш ярдәм сорап казанлылар 12000 тапкыр шалтырата, тәүлегенә 1500 дигән сүз. Узган елның шул вакыты белән чагыштырып карасак, 900 күбрәк бу. Кисәк авырып китү, кысылу, бәрелү кебек бәхетсезлек очраклары, хәтта эшүчеләр бар. С 1 января количество... Иң күбе берсеннән 5-сенә кадәр чакырдылар. 80 бригада эшләде. 31 төнендә юл һәлакәтләрендә зыян күрүчеләрдә, пычак җәрәхәтләре алучылар да артты. Пиротехник җайланмаларны саксыз кулланудан 13 кеше төрле җәрәхәт алган, берничә кешенең күзе, куллары пешә, 4-се балалар. Табиблар да бу ялларны тыныч димәс иде. Яллар узын эшкә барасы юк, ашыгырга кирәкми кебек, әмма юл транспорт һәлакәтләре кимеми. 8 көн эчендә Казанда гына да 800-гә якын авария теркәлгән, 25 кеше зыян күрә. Әле кичә генә Казан үзәгендә 2 җиңел машина бәрелеште, 4 яшьлек кыз зыян күрә. 3 январда Чистай районында 2 машина бәрелешеп, бер юлы 3 кеше үлә. Атна башында Әлмәттә КАМАЗ юлдан чыгып китеп елгага ауа. Йөртүчесе шунда ук үлә. Каникуллар чорында Татарстан юлларында 11 кеше гомере өзелә. Бу ялларда республика буенча бәйрәм чараларында 300 меңнән артык кеше катнаша. Для обеспечения правопорядка и общественной безопасности... Җәмәгать урыннарында тәртип бозуны булдырмас өчен 2000 ярым полиция хезмәткәре, 500-дән артык халык дружинасы вәкилләре чыкты. Казандагы чыршы янында балалар да югала. 6 яшьлек сабыйны табарга Росгвардиялеләр ярдәм иткән. Как мы объявили имя мальчика, по громко говорить. Шуннан соң безнең янга малайның әнисе килде, аны полиция пунктына алып барды. Тагын бер кешегә югалган акча янчыгын кайтаралар. Анда акча, банк карталары булган. Бу очракта Росгвардиялеләр хәйләкәрлеккә бара, ул кешенең картасына үзләре акча күчерәләр. Шуннан табылды кушасы элемтәгә чыга да. Сотрудники и военнослужащие Росгвардии Росгвардиялеләр Яңа ел һәм Рождество бәйрәмнәрен билгеләп үткәндә җәмәгать тәртибен саклауда катнашты. Бәйрәмнәр артты, әмма уяулык кимеми. Бу яллар һәр нәрсәдә чама һәм иминлек кирәклеген тагын бер катыраслады. Гөлназ Сәйфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бәйрәм узса да ярдәмне һаман көтүчеләр дә бар. Безгә Апас районының кеше Бакырчы авылыннан шалтыраттылар. Җәлил урамындагы 2 йортның идән астына су тулган. Эш шунда. Яңа елга кадәр монда үзәк су үткәргеч трубасы тишелә. Проблеманы хәл итү өчен җирне казырга кирәк. Су үткәргечне алыштыру, трактор чакырту өчен халык инде 100 мең сумнан артык акча җыйган, тик ярдәм һаман юк. Бу инде куркыныч. Хәзер салкыннарга китсә, без узбабызны күтәреп торып, ул бит инде салкын айгачтан без күтәрәбез. Узбабызны күтәреп торып, шудырып җибәрәйме бер җак.
Табиблары операция вакытында пациентның йөрәгеннән моңарча күрелмәгән зурлыкта тромб ала. 67 яшьлек хатынны ашыгыч ярдәм клиникасына миокард инфаркты белән китергән булалар. Үзе исә куерган канның аяктан йөрәккә килеп җитүен күрсәтә. Олы кешенең үлеп китү ихтималы була. Табибларны да шаккатырлык операция ничек уза. Бүген алар һәм пациент белән Илшат Аюпов аралашты. Бер артлы 3 операция кичерүенә карамастан Фатыйма Катунова үзен яхшы хис итә, аяк өстендә. Менә чираттагы күренүгә килгән. Ул үзен яңадан тудым дип саный. Даже я не испугалась. Үземне тыныч тоттым, реанимациядә 2 тәүлек ятып уянгач, бик ашыйсым килгән истә. Башта аның йөрәгенә план буенча операция ясыйлар. Кабат үзи уздырганнан соң йөрәктә ниндидер ят әйбер барлыгы күренә. Шунда ук табиблар консилиумга җыела. Аның аяк кан тамырыннан килгән тромб икәнлеге ачыклана. Кичекмәстән операциягә алып кирип китәләр. Все хорошо закончилось. Да, это благодаря вам. То есть первое оперативное вмешательство было аорта. Бу тромб бик зур булып чыкты. Ул йөрәк камерасында кысылып калган иде. Бу кадрлардан күренгәнчә табиблар куерган кан кисәген озын тасма тарткан кебек тартып чыгара. Әлеге тәрәзә артында уникаль операция 3 сәгатькә якын бара. Пациентның исәнлеге өчен көрәш мизгилләр белән исәпләнә. Нәтиҗәдә Чаллы шәһәренең ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсе табиблары җиңеп чыга. Сегодня эти операции. Соңгы елларда хөкүмәт ярдәме белән бик күп яңа җиһазлар алдык. Тик барыбер иң мөһиме табиблар осталыгы. Алар чит ил клиникаларында даими тәҗрибә уртаклашырга йөриләр. Еще из-за Исән калган авырулардан рәхмәт сүзе ишетү табиблар өчен тормыш мәгънәсе. Тик ирешелгән уңышка куанып утырыр вакытлары гына юк. Әлеге бүлектә генә дә елына йөрәккә 400дән артык операция ясала. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Тасырның 100 еллыгы уңайынан республиканың мәдәният йортларын төзекләндерү дәвам итә. Хәзерге вакытта Казанның Дәрвишләр бистәсендә Сәйид Галиев исемендәге мәдәният сараенда эш бара. Төзүчеләр алдында зур бурыч. Сталин дәвре архитектурасы үзенчәлекләрен саклап бинаны яңарту. Кайбер элементлар батылган иде, кайберләрен саклап калдырырга кирәк иде. Һәм иң мөһиме безнең өчен бу барлык элементларны да бер рәссамга туры китерергә. Төзүчеләр хәзер бинаның эчке өлешендә эшли. Иң катлаулысы бина 50нче елларда нинди булган, шул рәвештә торгызу. 600 кешене сыйдырырга сәләтле зал. Заманча сәхнә, балкон, утыргычлар һәм бинаның һәр почмагында декоратив нақышлар. Бу бинаның төп залында һәм төп үзенчәлеге бу люстра иде. Бу люстраны без әкрен генә салып, реставрация эшләре белән рәткә кертәбез дә һәм отделка эшләре тәмамлангач үз урынына куябыз. Сугыштан соңгы люстраны өлешләп салдырганнар, аны яңадан төзекләндереп җыялар. Ә менә ватык архитектура нақышларын һәрберсен вакланып ясап утыралар. Допустим, вот этого элемента может не быть или этого элемента может не быть. И здесь уже ручная работа начинается. Мелким шпателем, кисточками и руками. Мәдәният сарае Дәрвишләр бистәсендә сугыштан соң төзелә башлый һәм 1959 елда ачыла. ТССРның халык комиссарлары советының беренче рәисе Сәйид Галиев исемен йөртә. Ул Сталин чоры архитектурасының бер үрнәге. Мәдәният сараен ТССРның 100 еллыгы уңаеннан төзекләндерәләр. Республика 400 миллион сум акча бүлеп бирде. Эшчеләр бинаның тышкы өлешендә эшне инде тәмамлаган диярлек. Түбәдә инженер челтәрләре барысы да яңартылган. Бу объект беткәч, монда хореографический заллар, кинотеатрлар, анасын зал була 550 кешелек. Бөтен эшләр бара график буенча. Әлеге мәдәният сараенның тагын бер үзенчәлеге биредә беренче тапкыр кинотеатр барлыкка киләчәк. Хәзерге вакытта биредә эчке төзекләндерү эшләре бара һәм монда бер елы 120 кеше заманча фильмны карап утыра алачак. Бинаны бер ел эчендә төзекләндереп бетәргә тиешләр инде җәен ул ишекләрен ачар дип көтелә. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Мәскәү стрит ритейлерлары Казан сәүдәгәре Алексей Марковның тарихи йортын сата 250 миллион сумга. Тулырак реальное время интернет газетасынан укыгыз. Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагында яңа юнәлеш барлыкка килергә мөмкин, әкәм-төкәмнәр үрчетү. Россия президенты Владимир Путин аларны авыл хуҗалыгы эшчәнлеге исемлегенә кертергә тәкъдим иткән. Сүз виноград әкәм-төкәмнәре турында бара. Аларны Татарстанда үрчетү мөмкинлеге бармы? Рания Абдрахманова шул хакта. Это Ахетинский
электрические улитки. Год назад мы их начали разводить, причем достаточно успешно, но остались всего только 2. Чөнки калганнарын танышларына, дусларына таратып бетергән Оксана Семенова. Әкәм-текәмнәр гадәттә 100ләгән йомырка сала. Но несмотря на то, что Әкәм-текәмнәр тумышы белән җылы яклардан тик аларга безнең климатта шибугай сайланып тормыйлар. Билгеле бер температураны саклау җитә. Әкәм-текәмнәргә ихтыяҗ зур булган тармак җәмәгать туклану урыннары. Рестораннарда виноград әкәм-текәме популяр. Аларның кабырчыгы нык, биеклеге 45 мм-га җитәргә мөмкин. Дөньяның иң дәрәҗәле француз рестораннарында тәкъдим ителә торган әкәм-текәмнәр гадәттә менә шушындый кыяфәттә була. Һәм аларны нигездә туңдырылган килеш тәкъдим итәләр. Мисал өчен менә булары турыдан-туры Франциядән кайтарылган. Улитки – одно из самых популярных блюд нашего ресторана. И сейчас я вам покажу, как их готовить правильно. Бу алдан пешекләнгән әкәм-текәмнәр гадәттә аларны соус белән бирәләр. Бүген повараны яшел тәмләткечләр, сарымсак һәм сыер мае белән әзерләде. Во-первых, это деликатес. Беренчедән бу затлы ризык, ягъни бездә халык мондый ризыкны күргәне юк, шуңа татып карыйсылары килә. Аннары әкәм-текәм җиңел азык, анда 2-3% кына май бар, аксымга бай. Моны Россия фермерлары да раслый. Шуңа Владимир Путин виноград моллюскын авыл хуҗалыгы исемлегенә кертергә тәкъдим ясый. Улитки – это хороший, очень питательный биологический продукт. Самый сильный афродизиак в мире. Димәк, тиздән Татарстан фермерларда әкәм-текәм үрчетә башларга мөмкин. Тик моның өчен республикада шартлар бармы? Расчетлар кирәк. Ничек ул улиткаларны, виноградны, тем более улиткаларны ничек монда үстерергә кирәк, нинди аларга создавать итәргә кирәк условия. Может теплицада, может шул теплицада виноградлар үстереп, бәлки бездә дә килеп чыгар. Тик әлегә безнекеләр теләк белдермәгән. Авыл хуҗалыгының бер өлкәсе булып китсә, әкәм-текәм үрчеткән өчен грантлар алып булачак. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бөтен гаиләләре белән авариягә эләгәләр. Узган елның сентябрь айында Булгардан кайтканда 5 кеше утырган машина юл кырыена төшеп бетонга килеп бәрелә. Кызлары үлә. Калган гаилә әгъзаларын вертолет белән РКБга китерәләр. Бик күп операция кичерәләр. Хәзер тернәкләнү өчен зур гаиләгә ярдәм кирәк. Ниннәл Межуевага култык таягыннан башка хәрәкәтләнүе авыр. Ике аягы, кулы, кабыргалары сынган. Махсус тимерләр белән тарттырганнар. 15 сентября мы поехали в Болгар. Без сәяхәткә Булгарга барган идек. Кайтыр юлга чыккач машина юлдан төшеп бетон диварга бәрелдек. Нәрсә булганын үзебез дә аңламый калдык. Барыбызның да хәле авыр иде. Узып баручылар туктап безгә ярдәм иткән. Кызганыч, сеңлем вафат булды. Жесть, конечно. Штрихет всё. Әниләр Алиянең умыртка багана симгәнә. Корсеттан башка аякка баса алмый. Шулай ук шәклегенең бер өлешен кисеп алалар. 8 яшьлек Романың да бот сөяге сына, толагы өзелә. Ноги не работают у него. Делаю массаж. Кияү Виталий бөтенләй йөри алмый. Аны карар өчен әтисе Мәскәүдән кайта. Мускулларын ныгыту өчен күнегүләр ясый. Ирнең арка мие умыртка баганасы җәрәхәтләнгән, эчке органнар эшләми. Әлеге гаиләгә ярдәм итәргә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Аларга 10га якын операция ясыйлар. Хәзер тернәкләнү узасы. Ашарга, даруларга да акча кирәк. Әлеге әниләре пенсиясенә яшиләр. Әтиләренә туганнарын карар өчен эштән китәргә туры килә. На лечение у меня очень много уходит, мы каждый день. Дәвалануга бик күп акча кирәк. Безнең дә хәле бик авыр. Яшәү өчен бер минем пенсиям генә җитми. Уңайсыз булса да ярдәм сорамый булдыра алмыйм. Күрәчәкне күрмичә гүргә киреп булмый. Исән калганбыз икән яшәргә кирәк ди Межуевлар. Хәзер мәрхәмәтле кешеләр ярдәменә бик мохтаҗалар. Шулпан Касымов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Рессоралар бүгелә, тәгәрмәчләр тишелә, шулай да КАМАЗлар узышны дәвам итә. Дакар ралли рейдының 4-5 этабы да узды. КАМАЗ мастер командасы экипажы бу юлы да финишка беренче килеп җитте. Илдар Сафиуллин тулырак. Ташлы юл дигәч, гадәттә яхшы сыйфатлы трассалар күз алдына килә, Дакарда киресенчә. Тузан эченнән җилдергәндә ташка да бәрелмәскә, читкә дә тайпылмаска кирәк. Дөрес булмаганы бер борылыш, ялгыш хәрәкәт барсын да хәл итәргә мөмкин. Антон Шибалов 4-нче этапта финишка беренче килде. Такой просто сумасшедший день в плане. Иң ташлы юллар узган этапта булды дисәк тә һич тә арттыру булмас. Мондый хәлне күргәнем булмады. Төп максат ташларны ялгыш миша урабызу. Тәгәрмәчендә сакларга кирәк. Вакыт та кадерле. КАМАЗ мастерның төп көндәше МАЗ автомобиле бу юлда җитди каршылык күрсәтте, ләкин безнең спортчылар аны узып китте. Немножко неудачно он пока начался. Минем өчен Дакар уңышсыз башланды. Беренче тапкыр этапны тулысынча үтте. Аңа кадәр төрле вак-төяк каршылыклар тоткарлады. Андрей Каргинов чираттагы этапны узганнан соң автомобиленә
тикше төп игътибар тәгәрмәчләрдә. Алар тиз таушала, тишелә. Менә хәзер дә 2 урыннан һава чыкканы ишетелеп тора. Состояние между листами уже изменилось, то есть рессора начинает уже изгибаться, как бы появляется. Рессорлар бүгелә башлады. Бик күп шакырлар, ташлар узу нәтиҗәсе бу. Кайчакта тимер дә бирешә. Тик без пилотлар сынатмыйбыз. Узышчылар арасында көрәш кызганнан-кыза ташлы юлларны тиздән комлы чүл алыштырачак ди оештыручылар. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бик үзенчәлекле бер авыл бар. Ширмешән районы Әккәрәй халкы кыш уртасында бәкедә су кыйна. Монда моржлар клубы оешканга да 25 ел булган. Мондагы сәламәт акыллы кешеләргә Фирүзә Хәмидуллина да сыкланып кайтты. Рәйсә Квакова Әккәрәйдә иң өлкәне шатнама суыкта бәкегә чумып инде 50 ел буе авылдашларын шаккаттыра. Бер тапкырда авырып сырхауханәдә ятканы булмый. Исәнлек бирә. Суда кингәне. Менә керәшкәне дә тагын кыйнабыз. Салкыннан уллары да курыкмый, улның төрле авырудан дәва диләр. Бер тапкыр кыйнап карадым, шуннан бирле һәр кышын суда yüзәбез. 25 еллап инде. 25 ел элек авылда моржлар клубы оештыралар. Анда керүчеләрнең саны елдан-ел арта. С детства уже, не помню сколько лет. Бәләкәй чактан ук кыенам, ничә яшь булгандыр хәтерләмим. Су эчендә җылан да. Иммунитетны яхшырта, кан йөришен ныгыта, әмма иң мөһиме бу ихтыяр көчен булдыра диялар һәм һәр ялларда инеш буена төшәләр. Әлеге авыл өчен бу инде үзенә күрә бер традициягә әверелгән. Урамда -20 градус булганда да су кыйнабыз диләр. Светлана Герасимова башта чыныккан авылдашларын читтән күзәтсә, бүген үзе дә тәүге тапкыр суга керде. Как вода? Хорошо. Как ощущение? Нормально. Гармун моңнары җырбыю Әккәрәй моржларын күрергә күрше авыллардан киләләр. Менә без татарлар бит инде су кыйныйбыз бит инде алай кышкене. Безгә менә балаларга да күрсәтмәкче булабыз инде. Ничек алар монда кыйналар, безгә кызык. Всегда у нас после купания еда горячая и чай горячий. Ширмешән районыннан Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезне сау булашам, сау сәламәт булыгыз. Галиәскәр Камал театрында премьера. 13 гыйнварда Грәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле Туфан бен Мулин каһарманнары буенча Илгиз Зәйниевның Григорий Кияүләре плюс дигән бер яңа театраль тамаша тәкъдим итә. Туйыбыз шәп булачак, килми калмагыз. Яшигәүе алды. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рөстәм Тәлдәев сезне Эксклюзив плюс клиникасында көтәм. Келегез булышарбыз. Эксклюзив плюс офтальмологиясы 279-70-70. Новые стандарты жизни в жилом комплексе «Солнечный город Супер». Звони, телефон в Казани 222 5333. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Яңа елга яңа аш бүлмәсе белән, хыялыгыздагы аш бүлмәсен Данил Мастердан яңа елга 20% ташлама белән сатып алырга ашыгыз. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта болытлы һава, 8 градуска кадәр суык. Республикабызның кайбер районнарында төнлә кар явачак, урыны белән буран һәм көчле җил көтелә. Температура әлләни үзгәрми, төньяк-көнчыгышта -3 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләевскида һава шартлары үзгәрми диярлек, 5 градус суык. Алдагы көннәрдә явым-төшемле һәм җилле һава торышы вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртәнге сәгатьләрдә томан булу ихтимал. Температура -3 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә кар явачак, җил көньяктан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, 5 градуска кадәр суык. Бу көннәрдә көчле магнит давылы көтелә, сәламәтлегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Доктор Оз федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Арка һәм буыннар авыртуын доктор Оста бер кайда да дәваламаган кебек дәвалыйлар. Даруларны, протезларны, хәтта хирург скальпелен алыштырырлык итеп, акыллы машиналар авыртуны оныттырырга булыша. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Хәзер үк доктор Остка ярты бәядән кабул итүгә язылыгыз. Татарстан Дения нәзарәтенең хәләл стандарт комитеты таләпләренә туры китереп эшләүче дуслык һәм сәламәт ит предприятиеләре затлы ит ризыклары, козылыклар, хәләл ярымфабрикатлар тәкъдим итә. Эко белән премиум линейкаларында күрергә мөмкин. Башкалабыз Казанда кар явачак 3 градуска кадәр суык. Көньяк чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.